Шулай итеп, хәзергесе вакытта без Санкт-Петербург шәһәрендә Артурны Санкт-Петербургка кайтардылар, госпитальгә. Без кичә төнлә очып, бүген көне буена аның янында булдык янәшәсендә. Аның белән янәшә һәм инде дәресендә яралану бар. Яралану. Җиңеллек дип әйтеп булмый, серьезный әйбер дип әйтсәм дә була. Иң мөһиме Артур исән-сау, сөйләшә, ашады, эчте, даже генә шаярып та алды. Бик көчле рухлы кеше икәнлеген сез яхшы беләсез. Шулай итеп, ул үзе исән-сау, хәзер җиңел булмаган операциягә